Ярыслан вакытында килеп җиттем. Кем булдырды? Мин булдырдым. Сен һәр вакытта да Чулпан, син эшкә шундый җавапсыз карыйсың дип әйтәсең. Менә мин вакытында килеп җиттем. Булдырдың. Булдырдым. Яра, булдыргансың, молодец. Әйдә, бир тизрәк, күптән көтәм инде. Нәрсәне бир? Нәрсәне булсын, Чулпан, сценарийны тапшыруны башлар вакыт җитте. Башлар алган сценарий булса карап чыгыйм инде. Минем чират җиткән иде менә инде сценарий язарга. Юк, Чулпан, мин сиңа кичтән шалтыратып әйттем. Чулпан, син сценарий язасың, бу атнада синең чират җитте дип һәр нәрсә эшлибез инде, тапшыру башлар вакыт. Тукта инде. Әйдә, син миңа кычкырганчы без синең белән Б планын илеттерик. Б планы. Кайчан чыга безнең чыгару? 28 май. Так. Димәк, 28 майга тема әзер дисәк була. Яңа турында загылара кирәк, барысы аңлашыла бит инде. Димәк, тема безнең билгеле шулай бит. Билгеле. Башлыйбыз. Сәлам, дуслар. Сәлам. Эфирда яшьләр тукталышы. Һәм бүген 25 минут дәвам эчендә сезнең белән без Руслан һәм Чулпан булачакбыз. Бүген без сезне күрүебезгә аеруча шатбыз. Бүгенге чыгарышка без бик яхшылап әзерләндек. Иң кызыклы вакыйгалар, әңгәмәләр, видеоязмалар. Бүгенге темабыз безнең бик эчтәлекле, һәр яклап килгән, төптән уйланган. Чулпан, җитәр инде. Артык хисәнеп киткәнче туктатыйк без аны. Тамашачылар булай да барсын да аңлагандыр, әйме? Әйдә, беренче видеоязмага күчик. Бүген зур тарихи вакыйга Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулу уңаеннан Казанда Җәмигъ мәчете нигезенә беренче таш салына. Әлеге чара Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулуына багышланган. Башта Россиянең 76 төбәгеннән 5 чит илдән килгән 7-нче бөтен Россия татар дин әһелләре форумы делегатлары белән берлектә Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллин җитәкчелегендә күмәк җомга намазы укылды. Бу көн ул тарихка кирип кала торган көн. 1100 ел элек без ничек тарихка кирип калганбыз, бу көндә шулай кирип калыр дип ышанабыз. Чөнки бу шуннан да зур вакыйга безнең җәмгыятебезнең тормышында. Мондый олы мәчет, масштаблы мәчет, ул универсаль функцияларга ия мәчет. Чөнки кешеләр, мөселманнар, халыклар бу мәчет тирәсендә тупланалар. Бу рухи яктан, культурабыз ягыннан кешеләрне берләштерә, бер-берсенә якынайта торган вакыйга. Шуңа күрә бу мондый вакыйгалар ул безнең илебезнең ныклыгына китерә. Илебезнең фундаментын, халыклар дуслыгын ныгыта торган вакыйга. Андый вакыйгалар алар күңелне күтәрәләр. 10 мең кешелек мәчет төзелеше өчен элеккеге Кырлай паркы территориясы сайланган иде. Аттракционнарны башка урынга күчереп, бүгенге тантанага дип җомга намазы өчен агач идәннәр һәм тантаналы чыгышлар өчен сәхнәдә әзерләнгән. Истәлек ташында мәчетнең Идел буе Болгарында исламны рәсми кабул итүнең 1100 еллыгы хөрмәтенә төзелүе турында гарәп, татар һәм рус телләрендә мәгълүмат уелып язылган. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Wallahu Ekber, Allahu Ekber, Velillahil hamd, Allahu Ekber. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов Җәмигъ мәчете төзелешенә һәркем үз өлешен кертә алуын искәртте. Показательно, что эти и другие наши мечети строились на общественные пожертвования. Не станет исключением и новая соборная мечеть. Сбором средств будет заниматься благотворительный фонд «Игілек», «Доброта». И каждый желающий может внести свой вклад. Это святое дело. Кадірлі достар, Аллаха Тағала дұғаларыңызны, яңа мәчет түзуге, ихлас ниетлеріңізді қабыл етсін. Халқымыздың дini нығысын, Аллаға тапшырып, ішіне башлап береміз. Рахмет сізге барыңыз. Спасибо большое.
Төшкә кадәр яуган яңгыр тантананы тынычлап үткәрергә комачаулар төсле тоелса да, нәкъ көндезге 12-гә болытлар таралып, кояш чыкты. Истәлек ташы ачылып, тантана тәмамлануга яңгыр янә ява башлады. Моны могҗиза дими ни дисең? Барлык кунаклар да Шәймих мәчете республика мөселманнарын җәлеп итү үзәгенә әйләнергә тиеш дигән фикердә булдылар. Менә шулай матур итеп каршы алдык без әлеге тарихи вакыйганы. Руслан, башла. Юк, Шупан, син башла. Нәрсә башлыйм инде, мин башлайм инде. Шупан, кара, менә яхшы алып баручы нинди генә ситуация булмасын, импровизация ярдәмендә о ситуацияны яхшы чыгарга тиеш. Әйдә, видеозман томышлап карап бетергәнче башлап җибәр инде мотор. Дуслар, бүгенге чыгарылышның темасы әйтәбез хәзер Руслан белән ул темага кагылышлы фактлар әйтәбез. Сез ул теманы үзегез белергә тиеш. Руслан, син башла. Шупан. Ул бик нык якынлаша. Ул килеп җиткәч, безнең дөньяларыбыз яхшырып китә. Нәрсә? Без аның килүеннән куркып торабыз һәм ул килгән моментны озынайтырга тырышабыз. Юк, без аны барыбыз да зарыгып көтәбез. Ул җиткәчтән дөньялар төрле матур буяуларга буяла башлый. Инде соры, кара, крем буялар белән буяла башлый. Тек Шулпан. Сез, дуслар, әлегә видеозны карап торыгыз, әйме? Без син белән сөйләшеп бетрик әле. Әйдә, сөйләшик. Мин яраткан барлык телеканаллар, радиостанциялар, тапшырулар хәзер бер урында урнашкан. Чөнки күптән түгел Татарстан телевидениесе һәм радиосы дип аталган махсус кушымта дөнья күрде. ТАТ-ТВР кушымтасының презентациясендә без үзебездә булып кайттык. Әлеге кушымта региональ телевизион һәм радио эфирларны Smart TV, iOS һәм Android платформасындагы смартфоннар аша трансляцияләргә мөмкинлек бирә. Кушымтаны App Store һәм Google Play аша йөкләргә мөмкин. Караучылар, тыңлаучылар, укучылар өчен үзебезнең кнопка булса, кушымта булса, нык җиңеләйтергә. Менә мин белгәнемчә инде менә чит илгә киткән, чит илдә торган кешеләргә аларга бик уңай менә карарга, белеп торырга нәрсә булганын күбесе барыбер Татарстанда нәрсә булган, һәм монда торган кешеләргә дә бик уңай булачак ул. Кушымтаның баш бите эфирлар шилтәрен тәшкил итә. Хәзер әлеге кушымтада 10 эфир бар, 5 телеканал һәм 5 радио. Кушымталардан файдаланучылар ТНВ, Шаян ТВ, Эфир, Татарстан 24 мәйдан каналларын карый һәм Болгар, Күңел, Тәртип, Искатель, Китап радиоларын тыңлый алачак. Эфирлардан тыш программаны укырга һәм архив белән танышырга да мөмкин. Чынлап әйткәндә, бу платформа иң беренче яшьләр өчен дә эшләнде дә. Менә теләгән кеше, менә үз милләте турында белдер өчен, теләгән милләтнең татар халкының музыкасын тыңлар өчен, Шаян ТВның каналларын карар өчен, әллә кайда җөрмичә, менә рәхәтләнеп бер кнопкага баса да, бөтен булган радио һәм зур радио һәм зур телевидение каналларын табып, үзләре яраткан программаны тиз генә табып, рәхәтләнеп карый ала. Әлеге кушымтада Шаян ТВ телеканалының да үз төймәсе бар. Аның ярдәмендә яшь тамашачылар яраткан мультфильм тапшыруларны онлайн һәм офлайн режимда карый ала. Шулай ук әлеге кушымта аша Шаян ТВ телеканалының сайтына узу да шактый уңайлы. Мен калсагымда Шаян ТВ өчен бу айрыша зур вакыйга, айрыша зур сөенеч, чөнки балалар бүген тулаем, алар телефонда, телевизор янында аларны утыртырга һәм тутырга бик авыр, инде хәзер алар чыннан да күнеккән шушы кичкенә генә девайсларга. Шушы ТАТ-ТВР кушымтасында, приложениесында Шаян ТВ бүлеге бар. Әлеге бүлеккә кергәч тә беренчедән туры эфир бар. Әлеге туры эфир, ягъни нәрсә күрсәтелә телевизорда, нәрсә бара эфирда, шушы контент, тапшырулар, нидер мультфильмнар барысы да булачак. Сайтка да кирергә мөмкин, гади генә бер генә басым белән баннерга басып, безнең сайтка тулы мәгълүмат, безнең белән элемтә, безнең социаль җитәләр һәм гомумән Шаян ТВның бөтен тормышы турында белергә мөмкин, әлбәттә шушы кушымта булган вакытта. Кушымтаның ничек эшләгәнен мин үзем дә тикшереп карарга булдым. Әйдәгез әле, беренче тест-драйвны бергәләп узыйк.
Әлеге кушымтаны бер авырлыксыз App Store'да я булмаса Play Market'та табарга мөмкин. Аның өчен ибарәт телевидение һәм радио Татарстан дип кенә язырга кирәк. Һәм инде кушымтаның үзенә кергәч, телеканалларны һәм радиостанцияләрне күрәчәксез. Үзегезгә ошаган телеканалга басасыз. Аннан соң сез турыдан-туры эфирда карый аласыз әлеге телеканалны, я булмаса аның турыда күбрәк мәгълүмат белә аласыз. Аның шулай ук программасы белән якыннанрак таныша аласыз. Мәсәлән, хәзерге вакытта мин Шаян ТВ телеканалында баручы мультфильмнарны карыйм. Әлеге кушымта чыннан да бик җайлы, чөнки хәзер Татарстанның телеканалларын һәм радиоларын дөньяның теләсә кайсы почмагында карарга һәм тыңларга мөмкин. Шуңа сез дә кушымтаны йөкләп куегыз һәм һәрвакыт безнең белән булыгыз. Шулпан, нишләвең инде? Дуслар, бик тиздән җәй җитә икән бит. Әйе, шуннан. Гел укудып йөреп, минем аның турында гомумән уйлаганым да булмады. Аннан соң бит инде быел яз да бик салкын һәм яңгырлы килде. Шуңа күрә җәй турында да мин уйламадым да. Уйламадың дамы? Фотолар нәрсәгә ясыйсың алайса? Бит инде иң көтеп алган ел фасылы җитүенә сынаулы көндәр генә калды. Шуңа күрә минем һәрбер мизгелне истә калдырасым килә. Шуңа күрә менә төшерәм. Калдырасың килсен бит. Сессиягә да сынаулы көндәр генә калып бара. Руслан, шуны яхшы кәеф иде, менә бөтен кәефне бер җөмлә әйтеп бузып куйдың. Рәхмәт инде. Оныткан гына идем бит инде, Руслан. Ярар инде Шулпан, ярар. Кәефеңә борчыма, чөнки безне хәзер бик шәп концерт көтә. Һәр кәефең барса көтеләчәк, әйт, Һәрберебезнең бала чактан истә калган иң яраткан җырлары бардыр мөгаен. Нәкъ бүген без бала чак җыры дип аталган концертта. Әйдәгез әле тизрәк безнең тамашачылардан һәм катнашучылардан аларның иң яраткан җырлары кайсы җыр икәнен белик. Бала чак җыры Шаян ТВ телеканалы һәм Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе белән берлектә оештырыла торган бәйге. Бәйгенең төп максаты сәләтле композиторларны һәм шагыйрьләрне ачыклау, татар телендә балалар җырларын популярлаштыру. Бу концертның biz башлап җибәрдек бит инде моннан алданрак хәйрия концертлары бергә Шаян ТВ белән һәм татар телен саклау һәм үстерү комиссиясе белән берлектә. Бу безнең өчен зур вакыйга, зур чара, чөнки безнең концертларыбызга күп кенә балалар киләләр. Бу төрле гаиләләрдән килгән балалар, кайбер балалар авыр хәлдә калганнар. Аларның башка җирләргә кайберләрнең мөмкинлекләре юк, алар инвалидлар. Без аларны да алып киләбез менә волонтерлар буларак шушы концертларга. Безнең уйлавыбызча, безнең татар телен үстерүенә бер паебыз. Шуңа күрә без бу эшне бик яратып эшлибез. Балалар да бик яратып килә бу безнең концертларга. Һәм барыгызны да көтәбез. Безнең һәр җомга сайын шушы концертлар Казанның төрле мәдәният сарайларында уза. Барыгызны да кунакка көтеп калабыз. Бәйге 3 этаптан тора. Беренче тур кысаларында катнашучылар читтән торып гариза җибәрә. Соңыннан беренче тур нәтиҗәләре буенча жюри тәкъдим ителгән гаризалардан 20 катнашучыны сайлап ала. Нәкъ алар икенче турга уза. Өченче турга катнашучылар саны 5-кә генә кала. Алар бәйгенең җиңүчеләре дип санала. Егетләр, менә сез бүген инде безнең концертыбызда чыгыш ясадыгыз. Менә иң беренче сорау, нинди җыр белән сез нинди җыр җырладыгыз гомумән? Җәйге авыл кичләре. Җырлар тыңларга яратасызмы? Яратабыз. Нинди җырчыларны тыңлыйсыз? Иң яраткан җырлары бәлки бардыр? Элвин Грей. Аха. Кемне тагын? Әйтә аласың. Татар җырларын әйдәле, уйлап алыйк әле. Зәл Уразова. Зәл Уразова. Менә иң яраткан җырларыгыз бармы сезнең? Нинди иң яраткан җырыгыз? Кара күзләр. Элвин Грейның. Аха, менә бит. Аха. Уфтанма. Уфтанма җыры иң яраткан җырлаймы? Сез барыгыздан да Элвин Грейны яратасыз, ахрысымы? Фанатлары. Кояш.
Конкурс нәтиҗәләре буенча һәр җиңүче өчен әсәргә профессиональ аранжировка, фонограмма ясау, җырга клип төшерү башкарыла. Шулай ук акчалата премия да каралган. Моннан тыш бәйгенең җиңүчеләренә Шаян ТВ телеканалының Сәйлән балалар телевизион фестивалендә үз җырларын башкару мөмкинлеге бирелә. Сәлам кызлар, егетләр. Менә сез бит инде җыр тыңларга яратасызмы? Әйе. Менә нинди җырларны тыңларга яратасыз? Нинди җырчыларны бәлки тыңлыйсыз? Фирдус Тимаев, Гүзәл Уразова. Кемнәр? Тагын кемнәрне беләсең? Мин төрлечә җырларны тыңлыйм һәм менә Кемнәрне тыңлыйсың? конкретный җырчылар юк. Мин всегда разныйларны тыңлыйм. Аха, менә бит яхшы. Сезнең иң яраткан җырларыгыз бардыр. Каз канаты. Бәлки менә сез миңа җырлап бирерсез? Каз канаты кат-кат була, ир канаты ат була. Каз канаты кат-кат була, ир канаты ат була. Шәп, афәрин сиңа. Тиздән балаларны яклау көне җитә. Шуның айдан Шаян ТВ татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе белән берлектә бала чак җыры хәйрия концертлар сериясын башлап җибәрде. Концерт дәвамында тамашачыны җыр биюдән тыш, бүләкләр уйнату һәм интерактив уеннар да көтте. Әлеге концертлар Казанның һәрбер районында куелачак. Шуңа күрә барлык теләгән тамашачыларны көтеп калабыз. Менә шундый матур кызлар минем янымда утырып тора име. Менә кызлар, сез бит инде яратасыздыр бит инде җырлар, төрле тыңларга. Менә нинди җырчыларны тыңлыйсыз һәм гомумән иң яраткан җырыгызны әйтегез. Миңа бөтен җырлар бик ошый, ләкин татар халык җырлары аеруча якын, чөнки алар матур, моңлы һәм тирән мәгънәле. Яхшы, афәрин. Бәлки иң яраткан җырчыгыз бардыр. Эльмира Калимуллина һәм Билли Айлиш. Сез бит инде бүген чыгыш ясыйсыз безнең балачак җыр концертында. Нинди җырды башкардыгыз? Бүген мин Дәвани җырын җырладым. Менә сез кызлар? Без бүген Шыпчыклар җырын җырлыйбыз. Җырлыйсыз әле, сез әле көтеп торасыз инде. Сәлам Шаян, менә син җырлар тыңларга яратасыңмы? Аха, яхшы, тыңларга яратам ди. Менә нинди җырлар син тыңларга яратасың? Ул балачак җырларын тыңларга ярата икән. Дуслар, сез дә балачак җырларын тыңлагыз. Ой, шундый матур концерт булды. Экраннар аша булса да ярый әле карап алдык. Иң мөһиме Шулпан, сессия турында оныттым. Руслан, концерт караган арада чыннан да оныткан идем, тагын искә төшерә. Ник шулай эшлисең инде сине? Ярар инде Шулпан, ачуланма ул кадәр. Сессияның да үзенең плюслары бар. Өчне булса да тыяласың. Атыйм, әйдә. Әйдә, менә беренчесе. Беренчесе име? Сессияны узган студент тормышка әзер дисәң була, тормышның бүтән авырлыкларын да җиңеп чыгарга әзерләнә. Икенчесе. Икенчесе име? Син буш булган, тыныч булган көндәрнең кадерен тагын да күбрәк белә башлыйсың. Өченчесе, нәйме? Кара, уяла. Беренче кышкы сессиядан соң яңа елаймы, көтәсең. Икенче сессиядан соң җәй каникуллары башланаймы. Менә бит һәр яңгырдан соң Салават күпере көтелә шикелләйме? Руслар әйтмеш иде, кнутом и пряником теге. Ләкин монда әле Салават күпере чыкканчы, пряник ашаганчы әле, Руслан. Ярар, Салават күпере белән пряниге юк, тик конфеты бар. Ихтибар экраннарга.
Узган атнада Карим Тинчурин театрында Илмир Низамовның Георгий Кавтун режиссерлыгында Кара Булат милли операсы күрсәтелде. Кара Булат беренче тапкыр 2015 елны күрсәтелә. Төп ират роле Туры Батырны ул вакытта Рузил Гатин, ә Наргизә ролен Гөлнар Гатина башкара. Быел исә Туры Батыр ролен Казан консерваториясының опера студиясы солисты Илгиз Мөхетдиновка ышанып тапшырганнар. Аның партнеры Илүсә Хуҗина. Һәм бу әле 2022 ел премьерасының барлык үзгәрешләре түгел. Үзгәрешләр күп. Беренчедән, техник яктан бер авырлыклар бар инде әлбәттә, үземә яңалык трюклар ягыннан инде әлбәттә. Сугышта Артур белән дуэтта чыгабыз инде без. Ариялар әлбәттә авыр, чөнки бөтен партия Эльмира абый язган Рузил өчен. Рузилнең тавышы югары, аның бүгенге көндә аның югарылыгы ласкалда күрсәтелә. Һәм айрым җырлаган дуэтларны да аренда җырлаган чаклар бар иде. Төрле мәҗлесләрдә, төрле шәһәрләрдә иҗат иттек без ул җырларны. Бүгенге көндә менә бөтенесен туплап җыйдык та шуны ничектер эшкәртә башладык бары тик. Инде бөтен сугышлар белән, бөтен шул постановкалар белән, теге бөтен аякларда, тезләрдә басып торулар, бөтен нәрсә шуның белән башта авыррак дип хис ителгән инде, әлбәттә, яңалык дип үзем өчен физик яктан яңалык инде ул. Аннан соң бер-ике репетиция үткәннән соң инде авырлыклар туры килмәде, ничектер бер артлы үз артыннан китте шулай. Мин бик шат бүген бunda булуыма, бик шат дәвам итәргә бу операны, чөнки без аны бик каты яратабыз. 7 ел сусап көттек без аны. Ренат Харис либреттосы нигезенә куелган спектакль игътибарны бер генә секундка да читкә җибәрми. Кара палатада Тимирлан сугышчылары яндырган 12 кыз турындагы Болгар легендасын авторлар якты драма поэмасына әйләндергән. Әлеге сюжетны артистлар искиткеч вокал партияләре аша гына түгел, ә сәхнәләштерелгән сугыш, көчле оркестр, видеоинсталляциялар, бию һәм трюклар аша ача. Сәхнәләрдә безгә үзебезнең образыбызны инде тамашачыбызга күрсәтеп өлгерергә кирәк. Һәм шулай вокаль яктан да бик җиңел әсәрләр түгел. 2015 елда инде бу спектакльне караган булсалар да, аңа кабат килүчеләр дә күп иде. Премьерага берничә көн кала билетлар инде бит өлгермәүчеләр Кара Булатны яңадан күрсәтүне үтенә. Әлбәттә, сагындырылган да, онытылган да, гомумән яңа спектакльгә кергән кебек булды. Инде бу 7 ел эчендә бик күп кенә спектакльләр башкарылган, шул опера театрында да, яңа татар спектакльләре дә башкарылды. Һәм инде кабаттан инде бу музыкага, бу тарихи вакыйгага дип әйтергә кирәк, шул спектакльгә кирдән кайтырга туры килде. Һәм бик тәрәхәтләнеп, бу музыканы инде бит без инде гел яратып искә төшерәдек. Һәм без бик тә шат, инде кабаттан шушы музыка шу театрга кайтканы өчен. Искиткеч премьера, искиткеч состав һәм искиткеч сәхнәләштерелгән тарих. Булар барысы да Кара Булат турында. Карале Руслан, шуны яхшы чыгарыш килеп чыкты бит. Хәтта сценарий юклыгы сизелмәде дә. Бәлки икенче атнада да шулай итте. Шулпан. Бернинди дә икенче атнада сценарийсыз булмый. Сценарийны һәр вакытта язып килергә кирәк. Ярый әле менә бүген сиңа Ходаеның рәхмәте бер дигән алып барушың туры килде. Үзе матур силде, кыяфәте белән дә, органикасы белән дә, матурлыгы белән бөтен эфирны тутыра ала торган. Алай булмаса югалайым. Ярый Шулпан, син соблашу вакыт җитте. Бүлдерәсең. Дуслар, без сезнең белән бүген 25 минут эчендә концерт карадык, спектакльләр карадык, шулай ук инде мәчеткә таш салганнарын күрдек. Һәм инде кызыклы әңгәмәләргә дә күз салдык. Һәм безнең әтештә бер дә артта калмады. Рәхмәт Шулпан мактауларың өчен. Бүгенгә сезнең белән сау булашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр. Хуш.